бирербез, бөтен матур эшләрдә дә алгы сафта йөрербез. Шатлыклар бик зур. Менә моннан килеп, монда кайтып эшли башлаган вакытта, шушы мәктәпкә кереп, беренче мәртәбә ноябрь аенда халык белән җыелып киңәшмә уздырган идек. Үзара салымнар буенча, отчетлар буенча җирле үзидарәләрнең отчетларын тыңладык бергәләп. Шул вакытта килеп, кыяр-кыймас кына колакка пышылдап дип әйтер идем инде, әйдә бер мәктәпне карап чыгыйк әле, моны ремонтлыйк әле дип, мәктәп директоры килеп, җирле үзидарә җитәкчесе килеп әйтеп чыкканнан соң, карап чыкканнан соң, фикер килде республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәргә дип. Мөрәҗәгать иттек. Тыңладылар. Бик зур рәхмәт республикабызның җитәкчесенә, рәисенә. Бүләкләр балаларга инде Фәрит Мөдәррис әйтте, укытучыларны, әти-әниләрегезне тыңлап, укырга, яхшы иттереп эшләргә, тырышырга насыйп булсын. Вакытны бушка үткәрмичә, хәзер бөтен мөмкинлекләр бар. Спорт белән шөгыльләнәсеңме, бүтән төрлеме, бөтен мөмкинлекләр бар. Менә шушы яңа бина дип әйтик инде, өр-яңа бина дип әйтсәк тә була, капитальный ремонт ясалды һәм менә монда бөтен шартлар тудырылган белем алу өчен. Мин һәрвакыт әйтәм, ике нигезебез балаларыбызга тәрбия белән белем бирә. Беренчесе гаилә, икенчесе мәктәп. Шул сәбәптән исән-сау булып, сабырлыкта укытучыларыбызга һәм әни-әтиләргә балаларыбызга кирәкле белем һәм тәрбия бирергә насыйп булсын. Әлеге матур бәйрәмнең төп хуҗалары, кадерле балалар. Ихлас күңелдән барыгызны да тәкъдим итәм шушы матур белем бәйрәме көне белән. Һәм форсаттан файдаланып, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры, үзебезнең халыкчан министрыбыз Хадиуллин Илсур Гәрәй улы исеменнән кайнар сәлам сүзләрен җиткерәм. Күреп торасыз, зур булмаган җирлектә күпме эшләр эшләнелә. Бөтен социаль объектларыбыз яңарды. Моның өчен инде без чыннан да хакимиятебезгә, республика башлыгыбызга бик зур рәхмәтле. Мәктәп бинасы 26 1926-27 ел уку елында эшли башлады. Анда 600 бала белем алган. 600 бала. Бик данлыклы укытучылар укыткан. Барлык авыл халкы белә, шулай бит. Араларында сугышта катнашкан, батырлыклар күрсәткән укытучылар да бар. Мәктәбебез бик күренекле укучылар тәрбияләп чыгарды. Алар арасында танылган галимнәр, төзүчеләр, укытучылар, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, спортчылар бик күп. Бүген безнең өчен белем бәйрәме генә түгел, икеләтә бәйрәм. Яңа мәктәбебез ачыла дип әйтсәк тә була, ремонттан соң дип әйтәсе килми. Өр-яңа мәктәп булган, шулай бит. Бу мәктәп минем үзем өчен дә бик кадерле. Мин бу мәктәптә 11 ел белем алдым. Хәзерге вакытта менә икенче балам быел бу мәктәпне тәмамлый. Шушы мәктәбебезне яңадан шушындый хәзерге заман таләпләренә туры килә торган итеп, матур, чиста, бай мәктәп иткәне өчен җирлегебез башлыгына һәм дә шулай ук районыбыз башлыгына, бу эштә катнашкан барлык җитәкчеләргә бик зур рәхмәт җиткерәбез. Бәйрәм, укытучы көне, бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Чакыра, тагын чакыра.